Канатланып киләм мәктәп сиңа, гомеремнең тәүге баскычы. Дулкынланып ишегеңне ачам, тотып кулга белем ачкычын. Яшә мәктәп, авылымның күрке. Балкып тор син илем күгендә. Белем канатларын куючы син, йолдыз булып ян син гомергә. Күпләр килеп синнән үрнәк ала. Мәктәбем, син белем учагым. Гомеремнең якты хатирәсе, бәхетле, гүзәл балачагым. Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Бай тарихлы Измәй җирлегендә урнашкан мәктәбебез тормышы, яшәеше, безгә белем һәм тәрбия бирүче укытучыларыбыз белән танышу өчен зәңгәр экраннар каршысына чакырабыз. Безнең мәктәпнең сәламен Зилия Сабитова башкаруында бәхет өчен җыры аша җиткерәбез. Кыңгыраулы мәктәп еллары күңелдә кала торган иң шатлыклы һәм мәшәкатьсез мизгелләрнең берсе. Бу чыннан да шулай. Чөнки нәкъ менә мәктәп кешегә иң беренче бик мөһим булган белемне генә түгел, ә тәүге тормыш дәресләрен дә бирә. Әйе, һәр көнне ашкынып бардай мәктәбебез, безгә белем һәм тәрбия бирергә әзер булган укытучы абый-апаларыбыз булу белән бәхетлебез. Чөнки кеше гомеренең иң матур еллары, онытылмас мизгелләре мәктәп белән бәйләнгән. Мәктәбебезнең бүгенге көн торышы белән таныштырыр өчен сүзне директорыбыз Зөлфәт Фуат улына бирәбез. Измәй урта мәктәбен яңа уку елында 246 укучы белән башлап җибәрдек, Аллаһка шөкер. Аларга 29 укытучы һәм тәрбияче белем һәм тәрбия бирә. Мәктәбебездә балаларга белем һәм тәрбия алу өчен барлык шартлар тудырылган. Мәктәп кабинетлары җиһазланган, укытучыларыбыз белемле, балаларыбыз сәләтле. Инде укытучылар, балалар, әти-әниләр бергә бу өлкәдә ныгытып, тырышып эшләргә генә кала. Яңалыкларга килгән вакытта мәктәбебездә бу уку елыннан безнең инде профориентация эше дә шулай дәвам итә. Инде педкласслар, инде яңалык безнең инде федераль программалар нигезендә агрокомплекс өлкәсенә кадрлар әзерләү өлкәсендә агроклассларыбыз ачылып китте. Анда
ул классларны җиһазлау өчен бик күп кенә безнең финанс средстволар бүленеп бирелде, классларга ремонт ясалды. Мәктәбебездә гомумән ремонтларга 10 миллионга якын акча инде безнең тотылды. Ашхана безгә капиталь ремонт ясалды. Шулай ук инде безнең чираттагы инде мәктәбебезне моторлау, бизәү, җайлаштыру өчен үзебезнең көч белән дә бик күп кенә эшләр башкарып чыктык. Балаларыбызның алда безнең инде бары тик матур итеп тырышып укырга, белемнәрен күрсәтергә, сәләтләрен үстерергә генә дигән теләктә калабыз. Мәктәбебездә инде уңышларыбызга килгән вакытта бик яхшы гына тәмамладык. Алда уку елларын барлык укучыларыбыз да үзләренең белемнәрен раслап өлгергәннәр, аттестатлар алдылар. Бердәм дәүләт имтиханнары буенча инде күрсәткечләребез безнең республика, район мәктәпләре арасында алдынгы урыннарда тора. Шулай ук инде безнең спорт, иҗат өлкәсендә дә уңышларыбыз бик зур. Укучыларыбыз һәм укытучыларыбыз бу өлкәдә тырышып эш алып баралар. Инде менә яңа уку еллары башланып китте бит. Яңа уку елларында да инде укучыларыбызга инде фән олимпиадаларында, бердәм дәүләт имтиханнарында уңышлар теләп калабыз. Уку безнең иң төп бурычыбыз. Бүгенге көн һәр кешедән тирән белем, һөнәри осталык таләп итә. Без бу тормышка ярыклашырга, мөмкинлекләребезне ача белергә, үзебезгә ышанырга тиеш. Ә безгә бу мөмкинлекләр әлегә мәктәптә бирелә. Укытучыларыбыз безне заманга лаек белем алып, үзебезнең мөмкинлекләрне гамәлгә ашырсын өчен барысын да эшләргә тырышалар. Тәҗрибә уртаклашу, аралашу, ачык дәресләрдә катнашу укытучыларның белемнәрен камилләштерә, эш алымнарын баетырга ярдәм итә. 10 сентябрь көнне мәктәбебездә районыбызның яшь мөгаллимнәре өчен заманча мәктәптә яшь укытучы эшчәнлеге теориядән практика темасына семинар булып узды. Семинар кысаларында укытучылар күмәк тренингта катнаштылар. Безнең укытучыларыбыз тарафыннан куелган дәресләрдә тәҗрибә тупладылар. Мәктәбебез укытучылары һәр вакыт ярдәмгә әзер. Ә семинар яшь укытучыларга яңа көчләр, илһам һәм белем чыганагы булган дип ышанасы килә. Олимпиада хәрәкәте буенча мәктәбебез һәр ел саен алдынгы урыннарда бара. Республика олимпиадаларында 2 җиңүче, 13 призер, Бөтен Россия олимпиадасының региональ этабында 1 призер, халыкара олимпиадада татар теленнән 1 призерыбыз булды. Агымдагы уку елында мәктәп этабында олимпиада үткәрелеп, муниципаль этапта 20 фәннән 104 укучы катнашачак. Укучыларга уңышлар телибез. Районыбызда беренчеләрдән булып, мәктәбебез укучыларының һөнәри шәхси үз билгеләнешен тәэмин итү максатыннан педагогик һәм аграр сыйныфлар ачылды. Әлеге сыйныфлар педагогик һөнәрләр турында күз алу формалаштыра, укучыларның авыл хуҗалыгына һәм производствога карата кызыксыну уята, яшь белгечләрне җәлеп итәргә һәм аларга элгәрләрнең соллы тәҗрибәсен тапшырырга мөмкинлек бирә. Бу уку елыннан башлап безнең Измә урта мәктәбендә агрокласс официаль рәвештә эшли башлады. Узган уку елында инде ул әзерлек классы максатыннан эшләгән иде. Нәрсәсе белән бу агрокласста укулар аерылып тора. Башка профильле класслардагы уку планы белән чагыштырганда агрокласс укучылары биология, химия, физика, математика предметларын тирәнтенрәк һәм үзгә программа буенча үзләштерәчәкләр. Һәм дәрестән тыш чараларда агрокласс укучылары нәкъ менә агротармакта хезмәт итүче профессия кешеләренең хезмәте белән танышалар. Агротармакка экскурсия оештырыла һәм без бу эшкә әти-әниләрне дә һәм әлеге юнәлештә эшләүче профессия кешеләрен дә җәлеп итәбез. Агрокласс эшчәнлеге турындагы бу идеяны безнең укучыларыбыз да, әти-әниләр дә бик шатланып кабул иттеләр. Менә хәзерге вакытта безнең бер кабинетыбыз агрокласс итеп җиһазландырылды. Шушы көннәрдә инде балаларга күрсәтмә материаллар куллану өчен интерактив чаралар кайта һәм кайту дәвам итәчәк. Бу уку программасы 1 елга гына исәпләнелмәгән. Балалар мәктәптә уку дәврендә, менә бу ел 7нче класстан башлап, 7дә дә, 8дә дә, 9да да, әгәр дә алар 10-11 класска да калалар икән, мәктәпне тәмамлаганчы дәвам итәчәк һәм аннан соң уку йортларына кергәндә аларга өстәмә мөмкинлекләр, балалар бонуслар биреләчәк. Балаларны бик яратып, үз эшен яратып, фәнен яратып, шулай итеп эшләгән вакытта авырлыклар бик килеп чыкмый.
Әміне келіп шыққан уақытта балалар белән дус буласың икән, балалар үзләре үк ярдәм итәләр ул авыр хәлдән чыгарга. Шуның өчен менә иң беренче балаларны яратыгыз, үз фәнегезне яратыгыз, һөнәрегезне яратыгыз. Менә шул вакытта авырлыклар күрмәссез дә, авырлыкларны үтеп киткәнен сизмәссез дә. Үземнең укытучыларымны бик яратып укыдым, аларга гашык булып укыдым һәм үземне дәгән киләчәктә аларның һөнәре белән бәйлисем килде. Үземнең дәгән шундый укучыларны гашык итә ала торган укытучы буласым килде. Безнең көннәрдә экологик хәл елдан-ел кискенләшкәндә, мәктәптә укучыларда туган як һәм илебез табигатьне сакчыл һәм ихтирамлы мөнәсәбәткә юнәлдерелгән белем, кыйммәтләр, яңа әхлак һәм менталитет системасын формалаштырырга кирәк. Мәктәп урманчылыклары үсеп килүче буынны хезмәткә әзерләүнең, табигатькә сакчыл мөнәсәбәт тәрбияләүнең, укучыларда табигатьтән дөрес файдалану күнекмәләрен формалаштыруның, шулай ук урманчылык эшчәнлеге өлкәсендә һөнәри белемнәр, тәҗрибә алу нәтиҗәле формаларының берсе булып тора. Әлеге бурычларны тормышка ашыру өчен мәктәбебездә 2023 елда нигез салынган Колатау мәктәп урманчылыгы эшли. Без Колатау мәктәп урманчылыгында шөгыльләнүче 8нче сыйныф укучылары. Без үзебезнең дәресендә чын урманчылар куллана торган кораллар һәм приборлар белән эшләргә өйрәнәбез. Шулай ук урман тематикасына кагылган һәрбер конкурсларда, викториналарда, акцияларда без һәрвакыт беренче. Без бик мавыгып плакатлар ясыйбыз һәм яшел табигатыбызны саклау турында төрле видеосюжетлар төшерәбез. Ачык дәресләребезгә, лекцияларга Шәмәрдән участок урманчысы Зинатуллин Илгиз Альбертович та безгә бик теләп килә. Өстәмә белем һәм төрле өлкәдә тәрбия бирү максатыннан безнең мәктәбебездә тиешле эш режимында 9 төрле түгәрәк эшләп килә. Балачак драма һәм халкымның күңел җәүһәрләре түгәрәгендә шөгыльләнүче укучылар сәхнә сәнгате үзенчәлекләре белән танышалар. Актерлык осталыкларын камилләштерәләр, туган ягыбызның күренекле шәхесләре белән очрашулар оештыралар. Халкыбызның гореф-гадәтләре, йолаларын өйрәнеп, үзләренең чыгышларында чагылдыралар. Конкурсларда актив катнашалар. Робототехника түгәрәкләренә йөрүче укучыларыбыз компьютер алгоритмнарын кулланып, төрле командаларны үти ала торган роботлар ясарга өйрәнәләр. Хореография түгәрәгенә бик яратып йөрибез. Мәктәп һәм мәдәният йортына үткәрелгән чаралар безнең матур биюләребез белән бизәлә. Мәктәбебездә спорт һәм сәламәтлек юнәлешенә зур игътибар бирелә. Спорт ул сәламәтлек чыганагы. Спорт өлкәсенә караган чаңгы спорты, олимпийцы, спорт уеннары, хоккей түгәрәкләренә дә бик теләп йөрибез. Мәктәбебездә район һәм республик күләмендә танылырга өлгергән спортчы егет һәм кызларыбыз да бар. Зәлнә Гыйльманова, Риназ Гарипов, Мәрьям Әхмәтова, Камилә Әхмәтова, Динияр Набиевлар. Яшь турист түгәрәгенә йөрүче укучыларыбыз мәктәбебез данын яклап, түгәрәктә шөгыльләнүчеләр әледән-әле район ярышларында катнашып, призлы урыннар яулыйлар. Тормыш көрәш, без көрәшче бир алышабыз. Яшәү дигән киң мәйданда гел ярышта без. Гомерләрне куып җилләр изә дә изә. Без җилләргә бирешмәбез Аллаһым бирсә. Гомерләрне куып җилләр изә дә изә. Без җилләргә бирешмәбез Аллаһым бирсә.
aşış ufuklar yarak Yanıp yaşadığım deşe yolunmaz yürek Ömerlerini kuvup şilleri sedeyse Dişilerge bir eşme be Allah'ın bilse Ömerlerini kuvup şilleri sedeyse Dişilerge bir eşme be Allah'ın bilse Biz bu şirnek suyup akkan aziz balası Yazgan bizge bəxtini de şundan tabası Ömerlerini kuvup şilleri sedeyse Beşilerge bir eşme be Allah'ın bilse Ömerlerini kuvup şilleri sedeyse Beşilerge bir eşme be Allah'ın bilse Beşilerge bir eşme be Allah'ın bilse Beşilerge bir eşme be Allah'ın bilse Уку белән бер рәттән тәрбия чараларына да зур игътибар бирелә. Тәрбия юнәлеше күп кырлы. Ул баланың укуда активлыгын стимуллаштыручы чыганак булып та хезмәт итә. Дәресләрдән тыш тәрбия эше алып бару укучыларны шәхес буларак үстерүнең аерылгысыз тармагы. Балалар оешмалары иҗтимагый хәрәкәтнең бер өлеше. Тормыш мәктәбе ул. Алдынгылар хәрәкәте традицион гаилә кыйммәтләре нигезендә үскән шәхесне үз иленең патриоты итеп тәрбияләү өчен шартлар тудыручы хәрәкәт. Әлеге хәрәкәт турында тулырак белер өчен сүзне мәктәпнең беренче бүлек рәисе Зилия Сабитовага бирәбез. 13 төрле юнәлешне үз эченә ала алдынгылар хәрәкәтендә план нигезендә эш алып барабыз. Һәр атна беренче бүлек утырышында эшләгән эшкә нәтиҗә ясыйбыз һәм киләсе атнага планлаштырылган чаралар турында фикерләр алышабыз. Хәрәкәттәге тормыш бай һәм күп төрле. Беренчеләр хәрәкәтен конкурсларында бик теләп катнашабыз. Уңышларыбыз да бар. Алга поехали дип аталган республика форумында без еллык эшчәнлегебезне чагылдырган презентация һәм резюме белән катнашып җиңүче булдык. Истәлек бүләкләре һәм диплом белән бүләкләндек. Еллык эш нәтиҗәсе буенча мәктәбебезнең беренче бүлеге эшчәнлеге яхшы бәяләнеп, алдынгылар хәрәкәтенең төбәк бүлеге советы җитәкчесе Тимур Җәүдәт улы Сөләймановның рәхмәт хатына лаек булды.
2025 ел Россия президенты фәрманы белән Ватанны саклаучылар елы дип игълан ителде. Бу календарь датасы гына түгел, милли бердәмлек һәм патриотизм символы. Илебезнең суверенитеты һәм иминлеген саклаган һәм яклауны дәвам иткән кешеләргә зирә рәхмәт белдерү. Әлеге уңайдан мәктәбебездә күп чаралар үткәрелә. Без Россия гражданнары бөтен Россия программасы, Ожаан хәрби патриотик уен, тарихи хәтерне саклаучылар бөтен Россия проекты, класс очрашулары, солдатка хат, игелекле эшләр көне акцияләрендә актив катнашабыз. Сүземне игелекле эшләр һәм волонтерлык юнәлеше буенча җаваплы Нәзирә Усманова дәвам итә. Игелекле эшләр көне акциясенә якынрак тукталып китәсем килә. Илдә барган вәзгыять махсус хәрби операциядә катнашучыларга даими рәвештә гуманитар ярдәм оештырдык. Бу әлбәттә әтиәннәр ярдәме белән бергә оештырыла. Укучылар мәктәп коллективы кирәк-яраклар җыеп, тәм-томнардан пакетлар тутырып, сабага штабка тапшырабыз. Күңел җылысын биреп язган хатлар, открыткалар белән тулыландырабыз. Колай банкалар җыеп, окоп шәмнәре ясап тапшырабыз. Һәр чорның үз геройлары була. Бүген алар махсус хәрби операциядә катнашучы яугирләребез. Махсус хәрби операция игълан ителгәннән башлап җирлегебездән 21 егетебез хәрби операция зонасында хәрби хезмәттә. Быел аларга багышлап мәктәбебездә стенд төзелде. Батыр яугирләребезнең туган якларына исән-сау әйләнеп кайтуларын телибез. 14 ноябрь көнне мәктәбебез Казан шәһәреннән килгән кунакларны кабул итте. Алар арасында Ялкын журналының баш мөхәррир урынбасары Зилә Дәрҗиманова, фотохәбәрче Эльвина Юсупова һәм балалар редколлегиясе әгъзасы Азалия Мифтахова булды. Ялкын журналы гамәлгә ашыра торган Карандашым китабым проектының икенче чыгарылышы мәктәбебез тормышына багышланган булачак. Көн дәвамында Ялкынлылар мәктәбебезгә күзәтү ясады, репортаж төшерде. Шулай ук кызыклы очрашу да уздырды. Чара барышында укучылар журнал тарихи һәм кызыклы рубрикалары турында якынрак белделәр һәм Зилә Дәрҗиманова аша кызыксындырган сорауларына җаваплар таптылар. Карандашым китабым проектының җитәкчесе итеп мәктәбебезнең 2025 елгы чыгарылыш укучысы Азалия Мифтахова билгеләнгән. Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният багланышлар институтында булачак филолог һәм журналист һөнәренә укучы кызыбыз Ялкын журналы белән бик теләп инде 1 елдан артык хезмәттәшлек итә. Уку йортыбыз шундый талантлы укучыларны әзерләүгә без бик шатбыз. Мәгълүм булганча, елда ноябрь аеның соңгы якшәмбесендә илебездә әниләр көне буларак билгеләп үтелә. Кадерле әниләребез, ихлас ярату хисләренә уралган иң матур көннәребезнең берсе әниләр көне уңайыннан җылы теләкләребезне кабул итеп алыгыз. Әни, кеше тормышында иң беренче булып әйтелгән сүз, һәм ул гомер буена иң беренче булып кала. Кадерле әниләребез, сезгә бәхет, сәламәтлек, гаилә иминлеге, балалар бәхете телибез. Тормышыгызда якты көннәр һәм матур мизгелләр булып торсын. Yılan ata koşup yuvata
Укуда да алдынгыбыз бәйгеләрдә отабыз. Мәктәпнең данын һәр вакыт югарыда тотабыз. Безнең мәктәп иң шәп мәктәп. Белмәсәгез, белегез, һәр чак ишек ачык безнең. Кунакка еш килегез. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Сезне мәктәбебез тормышы белән таныштыру мөмкинлеге тудырганыгыз өчен Саба дулкыннары телевидениесына һәм Саба җитәкчелегенә бик зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Яңа чырлар килә, яңалыклар белән. Каршы алый гасыр таңнарын. Тынычлыклар булсын, дуслык чәчәк атсын, афәтләрдән саклыйк дөньяны. Тургай шыңы йөрәк җырыгына каршы алсын синең һәр таңың. Елгаларың һәр чак тулы булсын, аяз булсын, күгең ватаным дигән матур теләкләр белән без сезнең белән сау булашабыз. Сау булыгыз!